Сәлам, нәни рәссамнар. Бүген без сезнең белән аю ясыйбыз. Иң беренче кулыгызга карандаш яки кара каләм, бер дә булмаса кара фломастер алыгыз. Башлыйбыз. Иң беренче авыш, кырыйга ятып тора торган овал ясыйбыз. Аннары әкрен генә аюның гәүдәсен ясар өчен овалга тоташтырып, аска таба менә минем кебек ясап куябыз. Хәзер аюның колакларын билгелибез. Менә шулай. Овалның өстенә ике колак ясап куйдык. Хәзер инде аюның гәүдәсенең уртасын табабыз һәм менә шундый сызыклар белән, вак-вак сызыклар белән билгелибез. Хәзер безгә аюның аякларын ясарга кирәк. Ике кырыена бәләкәй түгәрәкләр ясап куябыз. Тагын нәрсә җитми икән аюга? Карыйк әле. Куллар җитми, дөрес. Әйдәгез аюга ике кул ясап куйыйк. Менә ничек килеп чыкты. Аюга тагын нәрсәдер җитми. Дуслар, әйдәгез әле аның авызларын һәм күзләрен, борыннарын ясап куйыйк. Минем арттан кабатлагыз, ярыймы? Менә шулай итеп аюның битен һәм борынын ясыйбыз. Хәзер кичкенә генә нокталар белән ике күзен билгелибез. Менә ничек килеп чыга. Ашыймы сезгә, дуслар? Әйдәгез хәзер аюның аягына тагын ике кичкенә генә түгәрәк ясап куйык. Аның пәпиләре менә шулай моторрак килеп чыгачак. Тагын нәрсәдер җитмәйме, дуслар? Авыз җитми бит аюга. Әйдәгез әле авызын да ясап куябыз. Хәзер инде буяуга керешәбез. Бу аюны без фломастерлар белән буярга булдык. Битендәге түгәрәкне менә шундый алсу төскә буйыйбыз. Аякның уртасындагы түгәрәкне дә шул ук төскә буяп куябыз. Моны инде тән төсенә охшатырга да була. Персик төсе дип тә әйтәләр. Алсу дип кенә әйтергә дә була. Нинди төскә телисез, шулай буягыз, ярыймы, дусларым? Әз генә аның битенә алсулык өстәп, менә шулай итеп тагын билгеләп куйыйк әле. Аюның колакларын буярга тотынабыз. Монда без коңгырт төс алабыз. Менә шулай итеп ике колакны буяп куйдык. Хәзер шул ук төс белән аюның кулларын да буйыйбыз, аякларын да буяп куябыз. Минем арттан кабатлагыз, дуслар. Ашыкмыйча әкрен генә буягыз, ярыймы? Аюның ике колагы, ике кулы, ике аягы булды, дуслар, әйме? Тагын әле ике күзе, дөрес әйтәсез. Хәзер аюның башын һәм гәүдәсен буяр өчен бераз гына сыйгырак төс сайлыйбыз. Бу инде безнең шулай ук сыйык коңгырт төс була. Ашыкмыйча гына буяп чыгабыз, ярыймы? Бу аю баласына безгә исем дә уйлап табырга кирәк була бит инде, дуслар. Әгәр дә инде сез яза беләсез икән, аю рәсеме астына аның исемен дә язып куйсагыз була. Шулай ук бу аюны ясап бетергәч, кырыеннан мотор итеп кисергә һәм теләгән урынга ябыштырып куярга була. Аюны ничек ясарга кирәклеген исегездә калдырыгыз да, икенче юлы үзегез ясагыз, ярыймы? Анда инде сез рәсемне бераз гына үзгәртсәгез дә була. Мәсәлән, аюның кулына чәчәк тоттырырга, кәрҗин белән гөмбәләр тоттырырга була.
башына эшләпә кигезеп куярга була. Аягына да берәр аяк киеме кидерергә мөмкин. Авызын да, әгәр дә елмаеп тора торган итеп теләмәсәгез, кәефсез итеп тә ясарга була. Күзенә керфекләр, шулай ук кашларын да өстәп куярга мөмкин. Бүгенге дәресебез тәмам, дуслар. Үзегезнең рәсемнәрегезне безгә дә күрсәтегез Instagramда bibi tatarbaby дип билгеләп куегыз. Киләсе очрашуларга кадәр